70-нче елларда булды бу хәл. Көзгө салкыннар җитү белән бик катты авырый башладым. Туктаусыз температурам күтәрелә, хәлем юк. Киттем табибка. Ул тыңлап карады да, сездә үпкә ялкынсынуы дип дарулар, уколлар алырга рецепт язып бирде. Билгеле инде, больничныйга чыгарды. Ул чорны һәрбер эшче кулы алтын бәрабәренә тора иде. Савыгып беттеңме, юкмы, узак тотмыйлар. 18 көн үтү белән больничныйны ябалар. 18 көн үтеп тә китте. Алган укол даруларның бер файдасы да булмады. Берничә тапкыр больничныйда аунарга туры килде. Шулай йөри торгач, кояшлы яз да җитте, алмагачлар да чәчәк атты. Тик минем хәлем генә җиңеләймәде. Янә поликлиникага бардым. Табибә миңа туберкулез диспансерына юллама бирде. Бер дә кояш төшмәгән караңгы палатага салдылар мине. Күңелемә дә әллә ничек кыен, авыр, сөйләп кенә аңлатырлык та түгел. Кердем дә урыныма аудым. Монда керсәң тиз генә чыгып китеп булмый икән. Айлар, еллар буе яталар. Миңа да озак кына ятырга туры килде. Тиз генә дигән операциялары 3 айга сузылды. Тора-бара палатадагылар белән танышып, дуслашып беттек. Тая исемле рус кызы белән таныштым. Тышка чыгып йөрибез, якында гына урман, яшеллек. Сентябрь айы булса да көннәр җылы торды. Башкалар да чыгып утыра иде. Аралашабыз, сөйләшәбез, хәлләребезне сорашабыз. Сүз бик тиз тарала, кемнең кем икәнен белә башлады. Төскә матур гына уртача буйлы бер иркәй дә гел чыгып йөри иде. Тик үзе бик кеше белән аралашып бармый. Астан гына карап, исәнләшеп кенә узып китә дә, читкәрәк барып уйланып утыра торган гадәтле. Үзе аралашмагач, башкалар да аңа игътибар итми. Тая ничектер аның белән уртак тел табып, бергә аралашып йөри башлады. Юк, Тая әлбәттә аның белән дус кына иде. Ул аның белән сөйләшеп йөргәнне күргәч, башкалар: "Күп еллар төрмәдә утырган бит ул. Син артык ышанып барма аңа", дип Таяны кисәтеп куйдылар. Тик ул кеше сүзенә игътибар итмәде. Аралашуны дәвам итте. Туганнары берәр тәмлерәк ризык китерсә, аңа да илтеп бирә иде. Мин гомумән бур, ялганчы кешене сөймәдем. Шуңа да Таяның аның янында йөрүе эшемне пошырды. Нинди уртак эшең бар аның белән? Нишләп үзеңне хурлыкка калдырып, шул зык белән йөрисең? Ул бит бандит, дим. Мин аны бик тәҗәллим, ди Тая күзләре яшьләнеп. Тапкансың җәлләр кеше, дим үз сүзләнеп. Туктале, кызма, ул да бит кеше, бандит түгел, Рәфит аның исеме. Төрмәдә утырган дигәчтә, аның да бит яшисе, бәхетле буласы килгәндер. Булсын иде бәхетле, ник булмагансың? Юнле булса төрмәгә эләкмәс иде. Эләгә шул, яклар кешесе булмаса. Әти-әнисе үлгәннәр күптән, ул ятим үскән. Бик иртә читкә чыгып киткән, бик интегеп яшәгән. Аннан начар компанияга эләгеп, ялгыш юлга баскан. Кеше талап йөргәннәр инде. Юк, алар кеше таламаганнар, магазиннарга төшкәннәр. Шулай бер көнне алтын магазинына кергәннәр, дип Тая аның хәлен сөйләп бирде. Минем үз гомеремә җитәр иде ул алтын, дип сөйләгән Таяга. Бик эзләп карасалар да, тота алмаган милиция буларны. Бераз тынычлангач, бу бик шибәр Оля исемле кыз белән танышкан. Яшәп киткәннәр. Күпмедер вакыттан тегене моны туктаусыз алдырырга яраткан. Бу көйсез хатынны ташлап чыгып китәргә мәҗбүр булган. Оля бу хурлыкка чыдый алмый, милицияга әйтеп тоттырган буларны. Суд 20 елга иркеннән мәхрүм иткән. Әйтергә генә җиңел. Шуннан туберкулез эләктергән. Аның хәле безнеке кебек кенә түгел, бик авыр иде. Мин үзем дә табигатым белән кеше жәлләүче булганга, аны бик кызгана башладым. Бүтән бәла бәхетсезлеге ятимлегеннән килә иде аның. Шуңа да кызгандым. Таяны да бүтән бер дә тыймадым. Операцияны Тая белән икебезгә бер көнне 1 сәгатьтә ясадылар. Бераз яткач, санаторийга җибәрделәр. Санаторийга барып кына бу диспансердан котулам димә, кайткач тагын киттем шунда.
Теге Рәфит әле һаман анда ята иде. Барсам, моңа операция ясаганнар, хәле бөтенләй начарланган, әзрәк күчтәнәч тә алып барган идем. Ул шундый мескен хәлендә иде. Өстәвенә җөе дә төзәлмәгән, аркасыннан җөе аша үпкәсе күренеп тора. Хәле бик авыр, диде Шәфкать туташы миңа. Аның белән аралашканымны белгәнгә сер итеп кенә. Ул елларны көчле дарулар юк иде шул. Сатып алып китереп тә бирер идем. Артык тәрбияләмиләр дә иде ул вакытта андыйларны. Бер кемгә дә кирәкми иде ул. Бер туган апалары да күпме ятып, бары бер генә мәртәбә килгәннәр. Алар инде читләшеп тә беткәннәр иде аннан. Мин бик кызганып, сирәк булса да күчтәнәчләр илтеп кайта идем. Аның сөенүе шуңа сабый бала кебек шатланып елмая иде. Үзенең бер тиен дә акчасы юк. Дәвахана ризыгы белән генә туклана. Аның язмышы язылып куелган иде инде. Шулай бер барсам, бик буйык күренде ул миңа. Нәрсә булды, Рәфит, дим. Кәрт уйнап бераз акча аткан идем дә, шуны урладылар, ди. Анда бик күп иде төрмәдә утырып чыкканнар. Шулар урлаганнардыр инде. Ярар инде, бик кайгырма, булай да нык ширлисең, дип аны тынычландырып. Тагын бер баруымда март ае иде. Бу миңа белый сирень дигән хушбуй суза. Рәхмәт изгелегең өчен, ди. Тагын 2 тәңкә акча уйнаган булган икәнкә. Шуңа миңа хушбуй алып рәхмәтен белдерергә тырышкан күрәсең. Яшәргә күп калмаганын ул үзе дә сизә иде инде. Инде ятып кына тора башлаган, моңсу гына карап минем белән сөйләште. Күземә яшь тыгылып кайтып киттем. Бер 15 көн чамасы үткәч, тагын барсам, ул үлде инде. Туганнары килеп алып киттеләр. Туган авылында җирдәделәр аны, диделәр. Бу сүзләрне бер ишетеремне белсәм дә, бик авыр булды. Аның гомеренең аянышлы үткәнен уйлап, бер кайгырсам, газиз гәүдәсе сөякләре үзенең туган җирендә, туган зиратында ятачак дип уйлап тынычландым. Бердән бер бәхете аның шул булгандыр. Аны гомерем буена онытмадым. Исемә төшкән сайын йөрәгем сулкылдап әрнеп куя. Кеше гомере бит бер генә тапкыр бирелә. Ул биргән белый сирень хушбуе бер генә дә ачылмаган килеш инде менә ничә еллар буе сервантта урын алып тора. Аның соңгы бүләге.